А теперь прослушайте эти татарские словосочетания и предложения без перевода, повторяя их за диктором. Постарайтесь их понять. Bu nerse? Bu kitap mı? Әйе, bu kitap. Юк, bu kitap түгел. Bu defter mi? Bu defter түгел. Bu хәреф mi? Юк, bu хәреф түгел. Siz kim? Син кем? Siz профессор mı? Юк, мин профессор түгел. Ул кем? Ул студент. Ул студент mı? Юк, ул студент түгел. Ул журналист mı? Юк, ул журналист түгел. Ул эшче. Мин дә эшче. Без эшчеләр. Сез студентлармы? Әйе, без студентлар. Ул кайдан? Ул Казаннан. Син Мәскәүдәнме? Юк, мин Пензадан. Монда китап бармы? Әйе, монда китап бар. Монда студентлар бармы? Юк, монда студентлар юк. Монда ничә студент бар? Монда бер студент. Монда ничә китап? Монда 2 китап. Монда китаплар бармы? Әйе, монда 3 китап бар. Анда кемнәр бар? Анда эшчеләр бар. Алар кемнәр? Алар эшчеләрме? Юк, алар эшчеләр түгел. Алар студентлар. Бер китап, 2 дәфтәр, 3 хәреф. Монда 4 китап бар. Монда ничә студент? Монда 4 студент. Бу сүздә ничә хәреф? Бу сүздә 5 хәреф. 4 сүз, 5 эшче. Монда 5 өстәл бар. Анда 2 урындык. Монда урындыклар бармы? Юк, монда урындыклар юк. Бу урындыкмы? Юк, бу урындык түгел. Бу өстәл. Анда китаплар бармы? Юк, монда китаплар юк. Монда дәфтәрләр бар. Монда 3 дәфтәр бар. Анда өстәлләр бармы? Юк, монда өстәлләр юк. Монда урындыклар бар. Анда ничә урындык? Монда 5 урындык. Исәнмесез? Хәерле иртә. Хәерле көн. Хәлләр ничек?
irte, gün, kiş, tün. Hayırlı kiş, hayırlı tün. İsminiz nişik? İsmin nişik? Benim ismim Vladimir. Senin ismin nişik? Benim ismim Ferit. Haller nişik? Haller yaxşı. Haller yaxşımı? Rəhmət. Haller yaxşı. İsənmisiz? Hayırlı irtə. Halleriniz nişik? Yaxşı. İsənmisiz? Sizin isminiz nişik? Benim ismim İlham. Mında neçə kitab var? Mında 5 kitab var. Mında dəftərlər varmı? Yox, mında dəftərlər yox. Bu dəftərmi? Yox, bu dəftər түгел. Bu kitap. Rəhmət. İsən bulunuz. Sağ bulunuz. Хушығыз. Прослушайте контрольный текст. Повторяйте за диктором и поймите. İsənmisiz? Hayırlı irtə. Sizin isminiz nişik? Benim ismim Ferit. Halleriniz nişik? Rəhmət, yaxşı. Siz studentmi? Әйе, мен студент. Siz qaydan? Мен Әлмәттән. Siz işçimi? Yox, мен işçi түгел. Bu нәрсә? Bu урындык. Фәрит, монда ничә китап бар? Монда 5 китап һәм 2 дәфтәр бар. Bu хәрефме? Юк, bu хәреф түгел. Bu сүз. Bu сүздә ничә хәреф бар? Bu сүздә 5 хәреф бар. Өстәлдә ничә китап бар? Өстәлдә 4 китап. Яхшы, сау булыгыз. Хушыгыз. Нәрсә? Кем? Ничә? Ничек? Бу? Что? Кто? Сколько? Как? Это? Әйе? Юк? Бар? Китап түгел. Да? Нет? Есть? Имеется? Не книга. Яхшы. Хорошо. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kitap, defter, harf, söz, son, üstel, урындык, işçi, irte, gün, кич, төн. Книга, тетрадь, буква, слово, число,
стол, стул, рабочий, утро, день, вечер, ночь. İsenmi, İsenmisiz, hayırlı, rahmet, sağ bul, уж. Здравствуй, здравствуйте, добрый, спасибо, до свидания, прощай.